Хайырлы кеш, игътибарыгызга яңалыклар чыгарылышы. Бүген студияда мен Роза Хабибуллина. Бүгенге яңалыклар. Илдеде 12 йортының аркысы аша үтеп булмый. Бирдә төзекләндерү кайчан булыр, Гүзәл Шихапова ачыклады. Әмма шәһәр читендә ремонт бар көченә гөрли салкында салынган асфальтның сыйфаты шәһәрдәшләрдә шик тудыра. Юлдан мәхрүм калганнар газ бистәсе йортларының берсендә турбалар әле дә салкын. Электрон дәресләрне әллә гадәти форматагаларына 56-нчы мәктәптә аларның икесе дә гамәлдә. Электрон дәреслекләрнең өстенлеге нәрсәдә һәм башка мәктәпләрдә моңа күчергә әзерме, Лейсан Ханова белдерде. Республиканың иң яхшы математика укытучысы Чаллыда, ә кайсы мәктәптә? Бу турыда Илсия Вәлиуллина белеште. Илледә 12 йорты янындагы юлларга асфальт җәелмичә калган. Гәрчә алар исемлеккә кертелгән булсалар да. Хәзер һава торышы үзгәрү сәбәпле йорт аркасындагы чокырлар боз белән капланган. Автомобильләр чокырлардан чыга алмый азаплана, җәяүлеләр дә сакланып йөрергә мәҗбүр. Биредәге юлны кем һәм кайчан ясар, хәбәрчебез белеште. Бирдә иләк сыман машиналар чокырга төшеп китә дә чыга алмый җәфалана. Йортта яшәүчеләр үз көчләре белән чокырларга бераз кирпечләр тутырган, әмма файдасы юк. Без капкыннан чыгарга ирек бирмәй чыгам гына дигәндә автомобиль яңадан шул чокырга утыра. Биредә кар чистарта торган тракторларда үтә алмый диләр идарә итү оешмасында. Цензурной бранью не высказать, как мы тут проезжаем. Сүгенмичә әйтеп булмый, моннан йөрергә туры килә, машина ватылып бетә. Я стараюсь теперь уже здесь не ездить. Мин моннан йөрмәскә тырышам, мөмкин түгел. Ашыгыч ярдәм машинасы әтине алырга килгән иде. Шул арканы чыккан арада машинада үлеп китмәсә ярар иде дип тордым. Подвеска, колеса разбиваешь. Машинаның төбенә тәгәрмәчләренә зыян килә, кышын батып калабыз. Бозлавык булгач, биредә бөкеләр дә хасил була әле, чөнки башка җирдән әйләнеп узып булмый. Җәяүлеләр өчен дә биредән үтү сынауга тиң. Чокырлар су белән тулган, аяк белән ныклап басарлык тигез җир юк. Ни влево, ни вправо разойтись не могут. Ни уңга, ни сулга атлап булмый. Безнең бер бабай биредән 20 минутлап чыга, таягына таяныр җирдә юк. Шәһәрдәшләр бар гаепне идарә итүче оешмадан күрә, әмма Камстрой сервис оешмасында безгә кул кушырып утырмыйбыз дип аңлаттылар. Быел 50-12 йорты янындагы юлларны төзекләндерер өчен автомобиль юллары предприятиесына исемлек тапшырганнар. Июнь аеннан ук уңай җавап алмаганнар. Узган елны халыктан җыйган акчага йорт янындагы юлларның бер өлешен 650 мең сумга төзекләндергәннәр. Ә быел идарә итү оешмасы шәһәр бюджетына өметләнгән. В 2015 году 2015 елда халык түләгән акчага төзекләндереп булмады, чөнки бу акчаларга урын бар иде. Без агымдагы ремонт эшләрен башкардык, түбәне яптык, подъездларны төзекләндердек, панель араларын төзекләндердек. Идарә итү оешмасында киләсе елга да бюджетта акча юлларга каралмаган дип белдерделәр. Автомобиль юллары предприятиесендә киләсе елга төзекләндереләчәк юллар исемлеге әле төзелмәгән. Камстрой сервиста 50-12 йортын кабат исемлеккә кертәбез дип сүз бирделәр. Аркадагы юлның иске катламын салдырып яңасын җәю өчен 200 мең сумлап акча кирәк. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Әмма шәһәр читендәге Моторный урамында бөтен көчкә ремонт эшләре гөрли. Урамда салкын, юлларда юеш кар. Акчалар күпкә оча, юл сыйфатсыз булачак дип борчыла шәһәрдәшләр. Чыннан да юл салу технологияләре бузыламы? Мондай асфальт озакка чыдармы? Буларны белешү өчен безнең иҗат төркеме урында булып кайтты. Моторный урамындагы күләмле ремонт эшләре сентябрь ахырында башланган. Бу вакытка кадәр юл төзүчеләр иске өслекне кисеп алу белән шөгыльләнде. Бүген эшчеләр монолиттан юл кырыйларын кую һәм асфальт-бетон катлам җәю белән мәшгуль. Нәкъ менә соңгысы автомобиль йөрүчеләрдә сорау уята. Урамда салкын, ә ремонт эшләре бара. Ничего хорошего не думаю. Яхшыдыр дип уйлыйм. Димәк, эшләргә җитешмәгәннәр, йоклаганнар. Спали. У нас в России две... Безнең Россиядә ике бәлә. Аны үзегез дә беләсез. Толку, наверное, не будет. Файдасы булмас, берәр төрле технологиялар куллансалар гына. Асфальтны чыннан да салалар, тик генподрядчы оешма җитәкчелеге белдерүенчә, салкын һава торышы вакытында җәйгедән аермалы буларак башка катнашма кулланыла. Мы добавляем на асфальтобетонном заводе. Асфальт-бетон заводында без регламент буенча рөхсәт бирә торган -10 градуста җияргә ярашлы махсус кушылмалар өстибез. Әлбәттә, юл өслеге чиста һәм коры һава шартлары булырга тиеш. Белгечләр халыкны тынычландырырга ашыга. Бу ремонт эшләренең башы гына диялар. Хәзер махсус техника юл өслеген киптерә, пычрактан тузаннан арындыра. Аннары эмульсия сиптерәчәкләр. Соңыннан асфальт җәелә. Бу юлның аскы өслеге булачак. Ә яз көне чокырларны ямаганнан соң асфальтның өске катламы салыначак. Илсия Вәлиуллина, Гүзәл Хабибуллина, яңалыклар.
Күршеләрдә жылы, безнең торбалар боз кебек дип шалтыратты ГЕС бистәсенең 8-2 ай йортында яшәүчеләр. Шалыда жылылыкны инде 5 октябрьдә бирделәр. Ни өчен кемгәдер жылы һаман килеп җитмәгән, хәбәрчебез ачыклады. Холодно, они ледяные, а ночью-то вообще ледяные. Фаина Кулакова өйдә урамга караганда да салкынракты. Инде берничә көн ул бүлмәсендә пәлтә һәм перчаткалар киеп йөри. 8-2 ат улай торганда җылылык бары тик бер стоякка гына бирелмәгән. Слесарь приходит. Слесарь килеп карый, торбалар җылы. Киткәч яңадан суына, бездә торбаларны алмаштыралар. Бәлки шуңадыр. Көндез түзәрлек, әмма төнлә берничә кат ябынып йоклыйбыз. Барыбер эшитә. Жыл сервис оешмасында мондый проблема булганы юк иде әле дип аңлаттылар. Бу күптән түгел уздырылган капиталь төзекләндерүгә бәйле булырга тиеш дип белгечләр. Алар стоякта җылылык рәттеп ябыштыру эшләре башкарылганга юктыр дип фаразлый. При пуске наладки мы все запустили. Җылылык биргәндә без барысын да тикшердек, проблемалар булмады. Бу бүлмәгә караган бер стояк кына тәүлек буенча эшли дә туктый. 12 сәгать эшләгәннән соң кабат туктый. Хәзер белгечләр подвалда эшли, җылыту системасын тикшерә. Җитешсезлекләрне төзәткәч, җылылык була дип вәгъдә итәләр. Идарә итү оешмасында торбалар кичкә җылы булачак дип ышандырдылар. Фәридә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Алексей Иванов. Яңалыклар. Құтқарушылар үшін узган атна фаҗиғалы булды. Татарстан сулыкларында кешеләр үлеменә китергән 4 очрак теркәлде. Урыннарда шаллы құтқарушылары да эшләде. Кичә Актаныш районында Бүләк авылыннан ерак түгел күпердән төшеп киткән УАЗ машинасы табылды. Аны бер тәүлектән табып алдылар. Халак булучыларның барысы да Актаныш районыннан. Аларның икесе Шаллыда яшәгән. Батучыларның иң яшенә 18, ә иң өлкәненә 27 яшь. Охотник, проходящий мимо. Шул тирәдән үтеп баручы аучы сулыкта батып яткан машинаны күреп ала. УАЗны тартып чыгаргач, анда 7 кешенең үле гәүдәсе табыла. Икенче очрак Мамадыш районында булды. 28 яшьлек шәһәрдәш йөк машинасы белән идарәне югалтып, күпердән төшеп һәлак булды. Минзәлә районында әле бүген дә югалган балыкчыны эзләү дәвам итә. Аның бары тик кимәсен генә таба алдылар. Әмма 4нче очракның ахыры куанычлы тәмамланды. Әгәрҗе районында югалган балыкчыны табып алдылар. Аның кимәсендә бензины бетә. Ул коткаручыларны көтеп бер тәүлек буе салкында утырырга мәҗбүр була. Янгын күзәтчелеге хезмәткәрләре өчен дә узган яллар кызу булды. 11 октябрьдә Сидоровка бистәсендә остахана янды. Анда тәгәрмәчләрне монтажлау белән шөгыльләнгәннәр. Беренче катта түшәмгә һәм икенче каттагы идәнгә ут каба. Коткаручылар әйтүенчә, янгын сәбәбе мичтән дөрес файдаланмау. Остахана иминиятләштерелмәгән булган. Хәзер зыян суммасын исәплиләр. Электрон дәресләрне әллә гадәти форматагаларына 56-нчы мәктәптә аларның икесе дә гамәлдә. Электрон дәреслекләрнең өстенлеге нәрсәдә һәм башка мәктәпләрдә моңа күчергә әзерме, Ләйсән Ханова белде. Республиканың иң яхшы математика укытучысы Шаллыда. Ә кайсы мәктәптә? Бу турыда Илсия Вәлиуллина белеште. Только в октябре в бережных аптеках двойная выгода. Даем скидки, начисляем бонусы. Совершите покупку в аптеке, предъявите карту покупателя, получаете скидку и до 15% от стоимости товара в виде бонусов. Уточняйте все о бонусной программе и двойной выгоде в бережных аптеках и на сайте. Новая коллекция качественных мужских зимних курток отечественного производства торговой марки Nordwind. Удобные, теплые куртки на любую зимнюю погоду. На всю коллекцию скидки 10, 20 и даже 30%. Имеются очень большие размеры. Мужские куртки Nordwind. Только в салоне мужской одежды «Джентльмен» от Алсу. Сюмбике 1405. Я читаю журнал «Антенна Теле7», чтобы быть в курсе последних новостей и модных новинок. Всегда под рукой удобная телепрограмма. Вкусные рецепты и идеи для семейного отдыха. Хорошо, когда мы вместе. «Антенна Теле7». В продаже каждую среду. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз, без дәвам итәбез. Дәүләт Думасы депутатлары 2 нөсхәдә дәреслекләр булдырырга тәкъдим итә. Проект авторы фикеренчә, бу балаларны авыр портфельләр күтәреп йөрүдән коткарачак. Экспертлар әйтүенчә, укучыларның 10% сколиоздан интегә, 70%-ның гәүдә төзелеше бозылган.
Дөрес, проблеманы хәл итүнең башка юлы да бар. Әйтик, электрон дәреслекләр. 56-нчы мәктәптә аларны сынап карадылар инде. Белем учагы Мәгариф министрлыгының эксперименталь мәйданчыкларының берсе булып тора. Электрон дәреслекләрнең өстенлеге нәрсәдә һәм башка мәктәпләрдә аңа күчәргә әзерме? Хәбәрчебез Ләйсән Ханова ачыклады. 56-нчы мәктәпнең 8-нче сыйныфында химия дәресе. Укучылар электрон дәреслекләр ярдәмендә белем ала. Мәктәп узган уку елыннан Мәгариф министрлыгы тарафыннан апробация өчен сайлап алынды. Укучылар 1 ел эчендә яңа форманың өстенлекләрен күреп тә өлгерде. Бу китаплар безгә экологияны сакларга булыша, чөнки агачлар киселми. Бу китапларда безгә видео файллар, анимациялар бирелгән, без аларны карый алабыз. Шулай итеп, без информацияны бик җиңел генә табырга өйрәндек. Укучылар гына түгел, хәтта 30 еллык эш стажы булган мөгаллим Чулпан Гыйбадуллина да электрон дәреслекләр яклы. Укытучыга да үй эше җиңеләя, өстәмә әсбапларны ясап утырасы юк ди ул. Моннан тыш дәрестә балалар да активрак катнаша. Интерактивный образовательный процесс. Балаларга интерактив укыту процессы бик ошый. Алар өчен электрон дөнья үзләренеке ул. Укучылар җанланып китә, күзләре яна башлый. Мәктәптә химиядан тыш биологияны да электрон дәреслекләр ярдәмендә өйрәнәләр. Мәгариф министрлыгы тарафыннан 10 күчмә мультимедиа комплекты кайтарылган. Аларда ноутбуклар һәм нетбуклар, һәр берсе гомуми шелтәргә тоташтырылган модем бар. Без алга таба да гадәти китаплар белән бер рәттән электрон дәреслекләрне куллану яклы ди директор. Һәр форма эш формасын бит 10-15 минутта без минет итеп торырга тиеш. Электронный формат ул тоже шул 15 минуттан да артык була торган хәл түгел. Бу инде печатный форма, китапның печатный формасын зурайту дигән сүз инде ул. Укытучыга, балаларга яңа формалар бирү. Дөрес, Чаллының бөтен мәктәпләре дә электрон дәресләрне куллану яклы түгел. Әйтик, рейтингларның югары баскычында торган 26-нчы гимназиядә аларны масса күләм төстә кертүдә ошыгырга ярамый диләр. Директор Андрей Сальников әйтүенчә, алга киткән Европа һәм Америка мәктәпләрендә электрон формадан баш тартканнар, бар тик классик дәреслек кенә кулланыла. Если брать учебник электронный, әгәр электрон дәреслекләрнең монохром версиясын алсак, ул бик кыйммәт булачак. Аннары аларны карап тору һәм программалар белән тәэмин итү дә кыйммәткә төшәчәк. Ә инде арзан вариантка тукталсак, алар 1-2 ел эчендә сафтан чыгачак. Электрон китаплар, минемчә, белем бирүнең сыйфатын арттыруга бик аз тәэсир итә. Дөрес, гимназия укучылары арасында электрон дәреслекләргә карата фикерләр төрле. Минемчә, электроник китаплар буенча без мәгълүматны тизрәк таба алабыз. Һәм әлбәттә тартмада әзрәк әйберләр үзебез белән алып килә алабыз мәктәпкә. Минем фикрем буенча электрон китаплар бик файдалы. Күзгә электрон китаплар зур зыя китерәләр. Чөнки без көн саен бу китапларга карыйбыз һәм күзләр бик тиз арыйлар. Әлеге Чаллыда электрон дәреслекләр рәсми рәвештә нибары бер мәктәптә сынау үтә. Алар масса күләм кертелерме билгесез. Әлегә ачыклыйсыз сораулар күп. Тик шунысы бәхәссез. Быелдан Россиядәге барлык дәреслекләрендә электрон версиясе булырга тиеш. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Республиканың иң яхшы математика укытучысы Чаллыда яши. Республика күләм бәйгенең физика, математика, химия һәм ел укытучысы номинацияләрендә шәһәрдән 4 укытучы катнашты. Нәтиҗәдә иң яхшы математика укытучысы исеменә 26-нчы гимназия педагогы лаек дип табылды. Бүген хәбәрчебез аның дәресендә булып кайтты. Именно метод координат он реже стал встречаться на экзамене, но тем не менее мы должны быть готовы ко всему. 11-нче сыйныфында математика дәресе. Укучылар укытучының аңлаткан һәр сүзен, җөмләсен йотлыгып тыңлый. Чөнки бу укучылар алдагы һөнәрләрен математика фәне белән бәйләргә җыена. Катлаулы теоремаларның шишелешен укытучы ярдәмендә җиңел үзләштерәләр. Меня лично преподает второй год. Шәхсән мине 2нче ел укыта. Шушы кыска вакыт эчендә математика фәненә мәхәббәт уятты. Һәм минем математика фәне буенча уңышларым барлыкка килде. Это наша основная цель. Безнең төп максат экзаменнарны тиешенчә тапшыру, күбрәк баллар җыю. Шуңа күрә Гөлназар Рәшитовна безгә өстәмә дәресләр уздыра. Моның өчен без аңа бик рәхмәтле. Мин математиканы бик яратам. Һәм Гөлназар Рәшитовнага бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки ул безгә белем бирә һәм бик әйбәт аңлата.
Гүлназ Курочкинаның эш стажы 17 ел, ә бу гимназиядә 15 елын укыта. Республика күләм бәйгедә җиңүгә ирешкәнче берничә баскычтан торган семинар дәресләр, сыйныф сәгатьләре уздырган, шәхси сайт эшләгән, практик конференцияларда катнашкан. Бу эштә әлбәттә Гүлназ Курочкина мәктәптә укытучы математика белгечләренә рәхмәтле ди. Биредә эшләвем белән горурланам. Бик көчле, ярдәмчел хезмәттәшләр ди. Защищаем интересы города, защищаем. Шәһәрне бөтен математика укытучыларының эшен яклау бу. Бик авыр булды, әмма бик кызыклы. Бу бәйгедә катнашуыма бик канәгать. Искиткеч талантлы кешеләр белән таныштым. Дөньяны башкача күрдем. Тирәнтен математика белеме бирүче мәктәп булып танылган 26-нчы гимназиядә барлыгы 84 укытучы эшли. Мәктәпләр арасында узучы республика рейтингы буенча коллектив 5-нче урында. Илсия Валиуллина, Айрат Закиров, яңалыклар. Шәһәрдә иң яхшы сыйныф җитәкчеләрен дә сайладылар. Бу бәйге инде 2нче ел оештырыла. 2 җиңүче сайлана. Берсен социаль челтәрләрдә җыелган тавышлар буенча, икенчесен ата-аналар, педагоглар коллективы фикерләре, презентацияләр буенча сайлыйлар. Тавыш бирү 22 сентябрьдән 2 октябрьгә кадәр дәвам итте. Бәйгедә 17 кеше катнашты. Шуның икесе Ирак. Җиңүчеләргә Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина 35 000 сум күләмендә акча тапшырды. Шәһәрнең иң яхшы сыйныф җитәкчеләре 26-нчы гимназиядә һәм 8-нче мәктәптә укыта. Это поистине конкурс народного признания. Бу бәйгедә халык яраткан укытучылар җиңә, укучыларның, ата-аналарның фикере искә алына. Өстән кушып кына беркем дә җиңә алмый. Шуңа күрә 2 иң яхшы сыйныф җитәкчесе сайлана. Вот даже за конкурсом следить я, наверное, не смогла. Минем укучыларым үзләре мине өйрәтә, аларга афәрин дим. Ихлас булырга кирәк, күңел биреп укытсаң, җимешләрен тиз татыйсың. Чаллы мэрына 56. Бүген Наил Мәхдиев үзенең туган көнен билгеләп үтте. Ул агымдагы елның 23 сентябрендә шәһәр советы утырышында мэр итеп сайланды. Аңа кадәр шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе булып эшләде. Чаллыда 1 ел эшләү дәвамында күпләр җитәкче тарафыннан кертелгән үзгәрешләргә уңай бәя бирә. Исемлектә балалар бакчалары төзелеше, юллар төзекләндерелү, транспорт реформасы. Бүген шәһәрдәшләр Наил Мәхдиевне үзләре котлады. Бездә Магдиев эшли башлагач, юллар күп җирдә төзелде, велосипедный дорожкалар төзелде, үзгәрешләр менә паркларга ул менә парк Победада тоже юллар төзиләр. Бик зур рәхмәт инде аңа. Котлыйм, сәламәтлек, исәнлек, саулык телим. Үзгәрешләр, ну шәһәрдә безнең шәһәр мотор инде чиста. Домнарны төрле төскә буй башладылар. Бик мотор. Яхшы үзгәрешләр алып килде безгә Наил Мәхдиев, на самом деле, потому что юлларны төзекләндерде, менә Сөембикә проспектын. Хәзер безнең Кузнечный заводларга бара торган юлларны карый башладылар. Аны төзгәннән бирле ясаганнары юк ие. Туган көне белән котлыйм, күп сәламәтлек телим. Эшендә уңышлар телим. Безгә тагы да күп итеп яхшы эшләр эшләсен. 15-нче футбол милли лига туры кысталарында Чаллы КамАЗы Иркутск Байкалын кабул итте. Уңыш кунаклар файдасына булды. Безнекеләр 2нче таймның башында ук уенчылар саны буенча кимеде. 2 сары карточка өчен Сергей Волосяк уен кырыннан чыгарылды. Шулай да Чаллылар җиңүгә якын иде. Тик Арсен Гашоков кунаклар капкачысы Михаил Бородько капкасына якын арадан да кертә алмады. Өстә бирелгән вакыт аралыгында кунакларга җиңүне Дмитрий Ахба алып килде. Бу КамАЗлыларның рәттән 3нче җиңелүе иде. Алар әле дә турнир таблицасының соңгы урынында. Бүгенгә менә шулар шәһәр вакыйгалары белән бүген сезне мин яңалыклар алып баручысы бәйгесе финалисты Роза Хабибуллина таныштырдым. Минем өчен тавышны Челны ТВ ВКонтакте төркемендә бирә аласыз. Сау булыгыз, кичләрегез имин булсын.